Яңа уку йылында башлангыч класс укучылары бушлай туклана. Хаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан Мәгариф һәм фән министрлыгының махсус белем бирү бүлеге итәкчесе Миләүшә Латыпова. Миләүшә хәлтемне хаумыгыз. Хаумыгыз. Шулай итеп, быел республика мәктәпләрендә күпме бала бушлай туклана ала? Быелгы килеп утырган уку елы башта итеп иң беренче бөтә телевизор тыңлаучыларды яңа итеп килгән уку елымен кайнар котлайм. Был килеп утырган уку елы безнең бөтәбез өстенә шундый тулкынландыргыз. Яңалыктар белән киләбез инде шул ук вакытта көтеп алынган уку елы. Чөнки без мәктәпкә барабыз. Олак кына укуга бармай тордык, дистанцион формала укыдык. Быелгы елда 310 мең бала бушлай яшәячәк. Әгәр дә былтыргы ел белән сагыштырганда, былтыр безнең 83 мең бала бушлай яшәгән, быел безнең 3 тапкырга күбрәк дип әйтәйек. Балалар бушлай яшәячәк, 4 тапкырга бәлки. Һәм уларның арасында беренчесеннән алып 4нче класска тиклем башлангыч класс укучылары шулай бит? Әйе. Безнең быел президент, безнең Россия президенты Владимир Владимирович Путинның мөрәҗәгатнамәһе буенча беренче 4нче сыйныф укучылары 1 сентябрьдән 20 елның бушлай яшәй башларга тиештер иде. Ошо проектка инә өчен республика Хөкүмәте тарафынан Мәгариф һәм фән һәм Мәгариф министрлыгы тарафынан бик күп эшләр алып барылды һәм без бүгенге көндә 100% бөтен мәктәпләрдә әзер беренче 4нче сыйныф укучыларын ашатырга дип әйтә алабыз. Тагы кемдер бушлай туклана ала? Нинди категориялар? Шул ук алты тәэмин ителгән күп балалы гаиләләр өчен урта һәм өлкән классларда укыган балаларга был льготалар хакланамы? Әйтеп үткәнчә безнең башлангыч сыйныф укучылары федераль бюджеттан акча бүленә бит инде, уларга бушлай һәм безнең былтыргы льготалы балаларыбызның льготалар хаклана. Ул да булса аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләр өчен, мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен һәм дә инвалид балалар өчен. Булар безнең мөмкинлекләре чикләнгән балалар 22 меңдән артыграк. Инвалид балалар безнең 4 меңгә якын инвалид бала республикала һәм дә 56 меңдән артыграк ул аз тәэмин ителгән гаиләләр үскән балалар инде. Улар ниндидер белешмә әзерләргә тиештәрме ошо туклану өчен? Әлбиттә, менә әлегә баягы пандемия вакытында безнең бит инде аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләрнең справкалары озынайтылды, үдегез беләгез, 1 сентябрьгә тиклем һәм уларның бөтен льготалары уларга озынайтылды, уларга справканы подтверждать итәргә кирәкмәй ине. 1 сентябрьдән августка уларның льготалары әлеге бар. Шуның өчен әле эфирдан әйтеп үтәһә килә, ата-әсәләргә ошо категорияга эләгү өчен вакытында справкаларын яңартырга кирәк. Уның өчен улар МФЦга үзләренең территориаль МФЦларына мөрәҗәгать итәләр һәм калган ягы үзе автомат рәвештә мәктәпкә барып итә информация. Димәк, мәктәпкә ниндидер белешмә, справкалар алып барыр өчен озын сираттарда тотып йөрүгә кирәкмәй, мәктәп үзе ала. Кирәкмәй, дөрес әйтәһегез, ата-әсә МФЦга үзенең кирәкле документларын бирә. Калганы автомат рәвештә мәктәптә барлыкка килә инде ошо список. Безнең Башкортстанда бар база, аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләрнең базаһы бар. Ошо базала справкалар обновляция ителәләр. Яңартылып тора. Бүген мәктәп ашханаһында бер баланы бушлай ашату күпмегә төшә? Бу әйтәгез федераль казна һәм республика казнаһыннан да акча бүленә дип. Әйе, менә 1-4 класслар өчен федераль казнанан бүленә. Ул безнең Россия хөкүмәтенең тарафыннан 2020 елга 778 миллион акча килә. Шуларның 106 миллионы шуларның тагы өстәмә 106 миллион республика казнаһыннан. Икенче льготалы балалар өчен ул безнең республика бюджетыннан бүленә акча. 2019-20 уку елында безнең ошо аз тәэмин ителгән гаиләле күп балалы гаиләләр өчен көненә 45 сум каралган иде. Ә менә 1 сентябрьдән безнең тагы яңалык бар, 55 сумга артырылды. Уларның бер көнгә ашау хакы һәм шулай итеп безнең тагы бер яңалыгыбыз инде бөтә балалар өчен дә бердәм меню
Тимәк, льготалы балалар өчен аерым өстәл, башкалар өчен аерым өстәл каралмаган бердәм меню. Бөтенләй дә бердәм меню. Барлык мәктәпләргә тараламы был бердәм меню? Ошо вопрос белән безнең әлеге көндә ошо бердәм меню бөтә заинтересован дип әйтәм инде. Кызыксынган органнар менән каралган. Ошо үз төрле меню. Үз вариантлы меню бердәм. Ошо үз вариантлы менюны без районнарга ибәрәсәкбез. Районнарда ата-әсәләр, муниципаль хакимият, муниципаль хакимияттар шуны карап, үзләре үз варианттың берен хайлап алалар һәм шуны муниципаль күләмдә бер меню буласак. Димәк, бердәм меню хаклана. Бердәм меню хаклана. Бәләкәс мәктәпме ул, азханлы, зур мәктәпме, муниципаль район нинди менюны хайлап ала, ошо меню буенча балаларды ашаталар. Ә сифатка килгәндә, чөнки күп ата-әсәләрдә бушлай ашату һәм сифат дигән үзара ничек улар буларның арасында тигезлек билдәһе куй буламы? Сифат рау безнең иң өстен дип әйтергә мөмкин. Без былтыргы менә безгә килгән мөрәҗәгатьләрне караганда иң беренче рау ул сифат рау тора һәм шуны әйтеп үтәһе килә. Безнең һәрбер мәктәптә 1934 мәктәп ата-әсәләр комитеты эшләп килә бит инде. Ата-әсәләр контроле дигән ата-әсәләр контроле бар. Ошо ата-әсәләр контролен дөрес итеп эшләү өчен методик рекомендациялар быел эшләнде. Ошо методик рекомендациялар тәкъдимдәр бөтен районнарга иткәрелде. Ата-әсәләр элек, мәсәлән, бракираж комиссияга инә алһа, балаларның нимә ашаганын карай алһа визуаль, хәзер уларның полномочиялары артты. Улар анкетирование үткәрергә мөмкин. Хәтта балалар арасында нимә охшамай, ниндәй азык-төлек улар өчен охшай. Улар карарга, уларны ата-әсәләр контроле карарга мөмкин артып калган отход дип әйтәбез. Количество отхода. Ошо менән үзләренең тәкъдимнәре менән директор менән конструктив бергә эшләп, ошо вопросты күтәреп, һораудар булһа, мәктәп эчендә ошо һорауларны үзләре хәл итә алалар. Мөрәҗәгать яздыра алдыннан ул һәрбер ата-әсә ошо ата-әсәләр комитетына, ата-әсәләр контролена үзенең тәкъдимнәре менән обращаться итеп, һорауны күтәреп мәктәптә үзләре үзгәртә алалар. Тәкъдимнәрен индерә алалар. Шундай менә безнең ата-әсәләр контроле дигән яңа направление индерелеш. Тагыла мөһим һораулардан бере ул ошо сифат менән бәйле шулай ук аутсорсинг компаниялар, димәк ризык әзерләүче компаниялар, уларга нинди талаптар коела? Ничек хәйләп алына? Безнең 63 районнан 42 район аутсорсинг компаниялары менән эшләй, 21 район муниципаль берәмлек, улар үзләре мәктәпләрдә хаклап калгандар, үзләренең менә ашхана эшчеләрен дип әйтәм инде, үзләре организовать итәләр ашауды. Уларның талаптар бик көчле аутсорсерларга. Менә әйтеп киткән. Монда мөгаен бары тик һеҙҙең ведомство гына тикшермәйдер. Менә безнең быелгы елдан бит яңа безнең ГКО барга килде, яңа агза. Улар шул һорауды беренче өстен итеп куялар. Улар менән эшләйҙәр. Был безнең ГКО социальное питание дип атала. Яңа агза, яңа эшләй башланы. Уларның төп һорауы ул контроль. Именно контроль качества питания. Димәк, ата-әсәләрдә күҙәтә сифатты һәм башка яңа оешмала күҙәтә бара димәк. Бунан тыш үткән ел түләү системалары үҙгәрҙе һәм бына быел бушлай ашауга күселде. Күп кенә ата-әсәләрҙең бәлки был түләү системаһында ниндидер суммаға калгандыр. Буны нисектер ҡулаҡса итеп ала аламы ата-әсәләр? Шундай һорауға мөрәжәғәт иткәндәре бармы һеҙгә? Ундай һорауны әлеге ваҡытта мөрәжәғәт иткәндәре юҡ. Ул һорауҙар беҙ яҙ көндө күп булды һорауҙар. Беҙҙең бит инде яңы ошо БРСК тип әйтәбеҙ инде,
шундай система эшләнгән, автоматик система, ул ата-әсәләр өчен бик нык яхшы, кулайлы ине. Чөнки анда балаларның ашаганын, күп максат иткә тариф ителгәнен көндәлек күреп бара. Ата-әсә үзе күзәтеп бара ине. Электрон дневник аша үзе күзәтеп бара ала ине. Һәм шундыйрак менә әйтәмдә яз көне һораудар булды, ничек акчаны алырга, ничек калган акчаны күчерергә. Был бигрәк тә сыгарлыш курсларыннан булды инде шундый һораулар, чөнки безнең уку елы мартта бітті, тәктә булай дистанцион формага күчерелде һәм шул безнең туклану ашханаларда булмады. Шуның өчен ул һораудар индивидуаль рәвештә бөтәһелә хәл ителде. Шуның өчен һәм хәл ителде дип уйлыйм. Һәм быел яңа уку елы алдына ата-әсәләргә нинди теләкләр еткерергә? Сын күңелдән тагы бер дә кайнар котлыйм ата-әсәләрдә. Шуны әйтәһе килә. Һәр вакыт әлбәттә күп ата-әсәләрдән мин төрдә интернет селтәрләрендә дә карап барам. Ата-әсәләрнең шундыйрак менә мөрәҗәгатьләре бит инде качественно сарты, адықты балалар ашамайдар, акча түләйбез, ашау безгә акчамай, балаларга акчамай. Менә безнең шундый әлбәттә ул һорады без дә күтәрәбез. Нишләп шулай? Чөнки менә бер яктан балалар бәлки без әйтәбез инде правильный питание. Дөрес туклану. Шул дөрес туклануга ата-әсәләрнең балалар арасында һөйләшү булырга тиеш. Чөнки өйдә бит тәмләткечләр кушабыз. Шулай бит мәктәптә безнең ул сбалансированный, дөрес, бөтә исәпләнгән азык-түлек баланың возрастына туры килгән, баланың кәрәкле мәддәләр менән байытылган шундый азык-түлектәр. Шуның өчен ата-әсәләр әгәр дә өйдә шундый һөйләшеп алып барса, ул миңа карап, минең өчен ул дөрес булыр дип уйлыйм минеңчә. Шулай ук менә без шуны әйтәһе килә тагы, без быел яңа проект җибәрдек, дөрес туклануны ничек организовать итәргә мәктәпләрдә меморандум безнең министерство менән институт, федеральный бер институтнан берлектә әзерләнде, һәм улар безгә мәктәптәр өчен бушлай китаптар бирделәр. Ул 1-2 класслар өчен шу методик китаптар менән балалар быел заниматься итеп, именно вот ничек дөрес ашарга, ничек балаларды бүген дөрес тукланырга өйрәтү бик мөһим. Чөнки белеп торабыз, заманы ул шундай, бик күп кенә башка катышмалар менән бешерелгән ризыкка өстенлек бирә балалар, шулай бит. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, быелдан башлангыч класс укучылары мәктәптә бушлай тукланасак, ошо хакта Башкортстан Мәгариф һәм фән министрлыгының махсус белем бирү бүлеге итәкчесе Миләүшә Латыпова һөйләде. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт.